Сәләметсез, кадерле театр сөюче дуслар. Бөек җиңүнең 75 елы уңаеннан Яршалы татар дәүләт драма театры минем «Эх, егетләр» дип исемләнгән пьесаның онлайн укуын тәкъдим итә. Эх, егетләр. Аларның исемнәре тарих дәреслекләрендә искәртелмәс. Алар данына һәйкәлләр, истәлекле такталар ачылмас. Һәм әлбәттә, драматург андый темаларны читләтеп уза алмый. Сынган язмышлы, ләкин охшамас рухлы, җиңү яулаган бөек буынга багышлап, ихтирам белән драматург Артур Шәйдулла. Эх, егетләр, дип атала. Драма бер акытта. Гамәл кылучылар. Саврасов, кече лейтенант, 26 яшь. Гришин, рядовой, 22 яшь. Князев, сержант, 32 яшь. Гәрәев, рядовой, 20 яшь. Майор, лейтенант, машинист. Зойка, Нинка, Анютка, полустаноктагы кызлар. Кырмыска, Робинзон, Сайыскан, Патефон, лейтенант заставада, особист, солдатлар. Вакыйга Бөек Ватан сугышының соңгы айларында бара. Пролог. Перде алды, парк скамьясы. Ашыкмыйча шак-шак кына аксаклап, личнап чыгып утыра. Перчаткасын салып, кулларын таяк тоткасын өстенә куя. Өстендә айрым билгеләре булмаган кител, тик барсында да хәрәкәтләрендә, үз-үзен тотышында дәрәҗәле хәрби кеше булуы сизелә. Сәгатенә караш ташлый, түземсезлек белән як-ягына карый. Ниһаять майор күренә. Майор. Честь бирергә кулын күтәрә, тик кисәк кенә кире төшерә. Здравия желаю, товарищ лейтенант. Лейтенант. Да. Честь биреп ятуыңмы бу? Майор. Онытканмын. Лейтенант. Ярыялы передовойда түгел. Аның каравы без монда да тәлинкә уртасында кунган чебен кебек. Игътибар җуярга ярамый. Начар гадәтләреннән арынмыйсың, товарищ майор. Майор. Сыңга калуым өчен гафу үтенәм, обстоятельства. Лейтенант. Обстоятельства дисеңме? Майор. Машина ватылды. Урман сукмагыннан сәпит белән очарга туры килде. Лейтенант. Ничек егетләрең? Исән-сау, хәзерләр? Майор. Так точно. Лейтенант. Буларын күз карасыдай сакла. Үзең өчен калдырган соңгы патрон сыман. Вакыт бик аз. Булары да барып җитмәсә, өлгермәячәкбез. Аннары бетте баш. Мин инструктор булып тылга, ә син байкал артына. Тагын рукавица тегергә. Ә бәлки урман кисәргә. Майор. Бу юлы үзем утырып барам. Лейтенант. Менә монысы дөрес карар. Кирәк иде бит, барып җиттем дигәндә генә бар операция кыйлды. Авыр. Авыр. Тәкъдир шундый безнең, онытма. Кешене каһарманлыкка күтәрергә. Каһарманлыкка, ишетәсең, майор? Үлемгә түгел, ә каһарманлыкка. Җәмгысе 2 операция үткәрергә кирәк. Берсенә 1 көн, икенчесенә 3 сәгатебез бар. Майорның күзләренә төбәлеп карый. Кинәт бик картайганың син. Майор. Сугышта 1 ел бишәү кебек. Лейтенант. Анысы дөрес әйтәсең. Соңгы тапкыр очрашканда шал чәчең чигәләреңдә 1-2 бөртек кенә иде. Майор. Ә хәзер ун капчыгы шәшелгән кебек. Лаборатория тышканы диярсең. Лейтенант. Авылыбызны сагындым. Өйдә 9 ел булган юк. Бу вакытта басулар кардан ачылып бетә. Балыкны тынык судан бауга бәйләп төшерелгән чиләк белән чыгарып була. Ә Кәләпүш тавындагы агачларда тырналар оя кыра башлый. Майор. Бу вакытта шул. Бәлки безнең тормышка да җитәр. Лейтенант. Кем белгән инде. Майор. Иптәш лейтенант, күптән бер сорау бирәсем килә. Лейтенант. Күптән? Майор. Әйе. Лейтенант. Берлинга 200 чакрым калганчы көттеңме? Майор. Соң ничектер уңайсыз иде моңа кадәр. Ә хәзер бәлки бүдән күрешмәбез дә. Лейтенант. Шулай. Әйдә мончы сорауны. Майор. Якташлар булмасак, яныгызга алыр идегезме? Лагердан чыгарыр идегезме дим. Лейтенант. Алдым ич. Синең Смоленскидан икәнлегеңне син монда булганда белдем. Моңа хәтле син Оренбургтан дип уйлый идем. Анкетада ялгышлык. Шуны гына сорыйсы идеңме? Майор. Әйе. Лейтенант. Эх, майор. Тузга язмаган сораулар белән башымны катырып бәягын төшермәсәң иде. Майор. Турып баса. Бойрык үтәргә рөхсәтме? Лейтенант. Бар инде. Кул кысып хушлашалар. Күкрәгеңә орден тагырга сәбәп бир. Шунда честь бирерсең. Кулың арганчы. Майор. Так точно.
Лишнап, кычкырдың инде. Майор, гафу, хуш. Лишнап, бик матур вакыт. Басулар, аланнар кардан ачылган чак. Томаннар белән пәрдәләнгән таңнар. Табигатьнең яңарган тиздән кияүгә чыгарга әзерләнгән яшь сылу кызга охшап куйган чагы. Эх, игә генә кайтырга насыйп булсын иде. Беренче күренеш. Вагон теплушка, ике арыстанарлар, буржуйка миче өстендә чәйнек белән зур булмаган казан. Гәрәев байтак кына вакыт тар партянкасын бәйләп азаплана. Гришин мавыгып, ләззәтләнеп сухари кимерә. Князев мич авыз янында кайнаша, йомычка җыеп ут яга. Якынайып килүче Саврасов һәм майор тавышлары ишетелә. Саврасов: "Зур рәхмәт, иптәш майор, ул вышкада чырып бетәрме дип уйлаган идем инде." Майор: "Гаҗәпләндердең, Саврасов, шаккаттырдың. Карның тук, тартырга махоркасын биреп торалар. Муеныңа асылып торган хатыннар, хатын-кызлар да бардыр әле. Ә син 3 ел буе рапорт артыннан рапорт җибәрәсең. Фронтка җибәрегез дигән шарманкың белән бөтен командирлар мин чиретеп." Саврасов: "Иптәш майор, чын-чынлап әйтәм, юк, төремчекнең эшенең бернинди яме дә юк." Майор: "Фронтта да курорт түгел." Саврасов: "Соң, мин ялга барырга җыенганнардан түгел, дошманны бәрергә, бер батырлык кылырга, җае чыкса, геройларча." Майор вагон ишеген ача: "Булыр сиңа дошманны да бәрергә, курорты да, җае да, стройся." Барсы да сикереп баса. Гәрәев бәйләнеп бетмәгән партянкасы белән, Князев эчкән чүмеченнән өстенә су түккән килеш, авызы тулы сухари белән Гришинда. Майор: "Равняйсь, смирно! Инде кыяфәтләр бу. Сез бит Кызыл армия солдатлары. 10 минуттан кузгалабыз." Планшетын чыгара. "Рядовой Гришин, Олег Иванович." Гришин тиз итеп чәйнәп бетерергә тырышып: "Мин." Майор: "Хәзер үк чыгарып орден тагып куярлык иш бу. Тәмлеме, Гришин?" Гришин: "Так точно, иптәш майор. Гафу итегез, өлгермәдем." Майор: "Илня, Мәскәү янында сугышканың тәҗрибәле. Ничә яшь сиңа?" Гришин: "23." Майор: "Молодец. Сугыша беләсең димәк." "Старший сержант Василий Князев." Князев: "Мин." Майор: "Солдат, әллә кыйнап алдың инде?" Князев: "Никак нет, киптерермен." Майор: "Киптер, Князев. Связист, Вязьма оборонасында яра алганың. Медальләр. Синдә дары иснәгән сугышчы. Рядовой Самат Гараев." Гараев: "Мин." Майор: "Анкетада отличник учёбы диелгән. Юньләп партянка бәйләргә дә йөрәмәгәнсең." Гараев: "Никак нет, оста бәйлим." "Чүпрәк генә Виктор." Майор: "Фриз яхшы киенгән, үзенә ялын аяк белән менәргә бирмәс. Син тарын да, киңен дә оста итеп бәйләргә өйрән инде." Гараев: "Так точно, иптәш майор." Майор: "Кече лейтенант Саврасов, группа командиры. Фин сугышында разведчик булган, ярый. Группагызда аеруча мөһим боерык бирелгән. Секретный. Барыгыз да җентекле сайлау аша үткән. Бирелгән заданиене үтәү зур стратегик операцияне иңмаклауга юл ачачак. Сезгә олы ышаныч күрсәтелгән. Командир разведчик, дошман телен белгән связист, минер, анысы да тел белүче һәм снайпер. Кәгазьдә группагыз хуш китмәле. Эштә дә шулай булсын иде. Туганнарыгызга озак яза алмаячаксыз. Хатларыгыз әзерме?" Өч пишмакларны җыеп ала. "Булган бу." Саврасов: "Иптәш майор, мөрәҗәгать итәргә рөхсәтме?" Майор: "Рөхсәт." Саврасов: "Нинди задание үтәргә тиешбез?" Майор: "Анысы билгеле түгел. Урынына килеп җиткәч, командирга пакет тапшырылыр." Рюкзагын ачып, тиенчекләр чыгарып сала. Май, ипи, тушенка, чай, махорка, чиләктә бәрәңге. Чыгып китә, вагонны яба. Гришин: "Ого, яшибез икән." Махорка тиенчекне исни. Гәҗит йөртеп самокрутка әйләндерә башлый. Гәрәев ипләп ипи сындырып ала, тәмләп ашый башлый. "Ипи дә нинди соң, ипи, егетләр." Саврасов: "Син, Гәрәев, Берлин хәтле Берлинга ипи ашар өчен барып җиттең әллә? Гитлер мәетен күргән шикелле, бусы тәмәкегә чат ябышты." Гәрәев: "Ипи бит нинди, чиста арыш, мондыйны күптән ашаган юк бит егетләр." Князев зур итеп ипи сындырып ала да, авызын тутырып, пычагын чыгарып тушенка банкасын ача. "Чынлап та, тел йотарлык бу. Өйдәге кебек,
Üstünden тушенка белән майлап куярга да менә дигән. Савразов, җитди әйтүегезме бу? Үзегезне кая алып барганны белмичә, карын туйдырырны уйлыйсызмы? Нинди задание, нишләргә туры килер? Гәрәй, соң иптәш командир, вакыты җиткәч белербез, борчылып утыруның файдасы бармы? Әтү карынга аның каравы белергә дә күңеллерәк. Савразов, яшисе генә килә, әз генә булса да. Сугышырга, Князев, берәр зур диверсия, я булмаса берәр теләлеп кайтырга. Мин менә немецчә бик яхшы беләм, Гришин. Мин дә мәктәптә 4 булган бердән-бер фән иде. Гәрәев, калганнардан 5 идем әллә? Көлеш әле. Гришин, булгандыр инде, плюс белән. Кая инде миңа 5-легә уку, 2-ле капчыгы мин. Князев, дөрес әйтәм бит, иптәш командир. Диверсия әйсә теләлеп кайтырга. Саврасов, дөрестер дә бәлки. Гәрәев самокрутка белән ипиен читкә куеп, янә партянкасын бәйләүгә тотына. Поезд кузгалган тавышлар ишетелә. Гришин, бәйләп торма. Немец өстенә кулыңа тотып барырсың шуны. Муеныннан урап буарсың. Гәрәев, исенә шыдый алмыйча тончыгып үләчәкләр. Кинәт дәртләнеп ыстайды. Бәйләп тә куя, аягын сапага ишенә тыгып та куя. Әнкәй көн сайын 2 кимәк сала иде. Без 7 бала үстек. Ипидә халык кеше. Князев, без 6. Миңа 7 яшь. Атаяклар белән сугышка китте. Әнкәй Казанга балык сала иде, я сарык майын, бәрәңгесен, чишмә суында пешерде. Аннан тотымдырак берни дә ашаган юк. Өйләнгәч, кай вакыт хатынга менә шулай гына әзерләргә куша идем. Артык фантазиясез генә. Савразов, өйләнгән? Князев, өйләнгән. Казанга су сала бәрәңгене чистартырга керешә. Берсеннән-берсе кеше бала калды иде, 5. Мин сугышка киткәндә өлкәнне 11 тулган иде. Әнисенә ярдәмче, кечесенә хәзер 5. Анысын юньләп күргән дә юк. Чыгып киткәндә нәни иде. Гәрәев, сез иптәш командир. Савразов, Амин иптәш командир. Гришин, өйләнергә өлгердегезме? Савразов, өлгердем. Гәрәев, шуның хатлы шатлыксыз әйтелде. Саврасов, разговорчики. Гәрәев, аңлашылды. Исемем Самат. Кстати, Бәләбәйдән. Гришин, Олег. Махмырдан вещи. Шабақсар. Князев, Василий. Алабуга, Мортауылы. Саврасов, Дмитрий Николаевич. Кул кысып танышалар. Гришин, син, Вась, бик яхшы уйлап тапкан. Кайнар шупа бик вакытлы. Князев, сапагыннан пычак чыгарып тоттыра. Бер ялгызы яу кырында сугышчы түгел диләр. Гришин, мин каршы түгел. Янына утырып бәрәңге чистартуга керешә. Саврасов тапталар арасына ярак аша тышка карый. Саврасов, 2 вагон гына. Князев, чистартып беткән бәрәңгене шайкатып Казанга сала, мичкә утын өсти. Генералларны йөрткән кебек. Саврасов, нинди хәлләргә кереп баткан микән без? Гәрәев, ок җаннарны үкчәләргә сыйдырасыз, иптәш командир. Бик мөһим операцияна, бәлки шулай яхшырактыр. Саврасов, ниләр сөйлисең син? Нәрсәсе яхшы булсын? Гришин, мин дә яхшыга дип уйлыйм. Берәр аэродром шартатырбыз, я берәр генералны борыннан тотарбыз. Шунтырра бер граф, бер офицер, дойч офицер. Үзенекеләре турында барысын да ярып сулачак. Документ, картлар алып кайтырбыз. Бетте китте. Бу сволочлар аныкларын исемен минем белән куркытырлар әле. Башым өчен зур бүләк игълан итәрләр. Әмин, геройский герой. Матросов һәм Зайцев кебек. Гәрәев, ой, ирнең җәйгән берсе, кире юлга. Киевка хәтле җәймә җәеп. Матросов һәлак булды. Геройларча. Геройлар һәр вакыт һәлак була. Һәр вакыт диярлек. Анысын белмәдеңме? Гришин, монысы белән килешәм. Князев, шулай булмасын иде. Аныкларымны күрәсем килгән иде. Саврасов, күрерсең әле. Син, Гришин, ирнеңне җыеп куй. Өстеңә басарлар әле. Партянкасыз таптанып йөрүчеләр байтак монда. Хыялланырга зарарлы түгел. Князев, өйгә кайтасы килә. Җиңүче булып. Геройларча булмаса да ярый. Немец сыртын сындыруга саулы өлеш кертеп. Саврасов, кара нинди таралды. Көп калдым анда. Князев,
Бір 15 минут, иптеш командир. Саврасов. Сыртын сындыруға дедіңмі? Хатар шығар еді ба? Әтке японлар белән сугышты, герой булып кайтты. Штык сынгач, японнарны шара кул белән изде. Биткәнче. Гришин. Көч хәл биткәнчеме? Саврасов. Японнар биткәнче. Князев. Минем әткәй беренче сугышта немецларны кырды. Жәлләмичә, ярды шуларны. Үзе кебек берничә бөртек солдат белән кечкенә тау башында калып, бер төн, бер көн оборона тотты. Тик биеклекне бирмәде. Күгәрчен тырнагы хәтле медаль бирмәделәр. Бер ниндиен дә бирмәделәр. Гараев. Вот чукынчыклар, а. Әйтәле, иптәш командир. Медаль жәлләделәр, а. Буржуй чукынчыклары. Саврасов. Чукынчыклар, Гараев, чукынчыклар. Яна кабаланып тактар арасындагы ярыкка карый. Гараев. Минеке полк командиры иде. Кадровый офицер. Финляндиядә үлде. Бер фотокарточкасы гына калды иде. Хәзер инде йөзендә хәтерләмим. Князев. Шулпасын кабып карый, тузлы өстенә тушенка аудара. Онытмаска гына зарур. Кеше хәтердән чыкмаса, мәңге яшәр. Гришин. Ә синең атаң? Гришин. Мин ятим бала. Башта әбием тәрбияләде. Аннары интернат, соңрак училище. Менә шулай гади генә. Геройларсыз. Гараев. Үзең герой булырсың әле. Кемдер беренче булырга тиеш бит инде. Дөрес бит әйеме, иптәш командир? Саврасов. Такмакладың инде. Әйт әле, иптәш командир. Князев. Чәйнек алып, барысына да чәй сала. Исән кайтырга насыйп булсын. Яна шулпасын кабып карый. Гришин. Кара син аны имансызна, имештер тузын тикшерә. Үзе ашый да ашый. Гараев. Чынлап та тамак ялгап тора бу. Әйтәле, командирның ачулы карашын күреп, сүзендә кислә. Ой, бик начар, бер дә комсомолларча түгел, иптәш Князев. Князев, я инде бик майлы килеп чыкты. Нинди тәңкәләр изе бери карагыз әле өстендә, ә? Ничә айлар монда яшлар турында хыялланырга да курыктым. Һаман аңлый алмыйм. Туз белән нәрсә микән, ә? Гараев. Князевның битараф кыяфәт белән читкә тә, сапогеннан зур кашыгын чыгарып казанга тыга. Зур ит кисәге яртып кире чыгара. Ирен турсайтып узак итеп чәйнәй. Тузы бердә аңлашылмый моны. Тагын бер кабып ала. Былай ничәва бугай. Гришин, иманыгыз бармы сезнең, ә? Неместан да явызрак булырсыз. Таралыгыз. Кабып карый. Тәмле бит. Молодец, Князев, молодец. Сиңа ресторанда шыра кирәк. Бу бит тел йотарлык. Гришин белән Гараев калак зыңгылатып кызык-кызык ашарга тотыналар. Князев. Тузы ничек соң шөтеки? Гараев. Нинди тузы? Саврасов. Артистлар. Кашыгын чыгарып ашый башлый. Князев. Уттан булса да төшерим инде. Саврасов. Ох, шәп бу Князев. Гришин. Хәзер бер 5 тамчы спирт та булса иде егетләр, ә? Гараев. Эчеп алып булса да яхшырак. Князев. Ягылган мунча, карлыган чәй, туйган чәйкларга. Гараев. Һәм берәр кызый. Нинди генә булса да ярый. Кәкре, бөкре, ямсыз чырайлы булса да ярый. Саврасов. Башланды инде. Капчыкка салып Гитлерның үзен алып килергәдер бәлки, ә? Гараев. Бер дә кымачаламас иде, иптәш командир. Поезд тизлеген әкрәнәйткән тавышлар ишетелә. Саврасов белән Князев тактар арасындагы ярыкларга омтылалар. Гришин. Станция мәллә. Князев. Аңлашылмый ни чурта. Саврасов. Урман, карурман, әкияттәгечә. Майор тавышы. Кая киттең инде тагын? Машинист тавышы. Тикшерергә кирәк, иптәш командир. Булай барырга ярамый. Князев. Безнең вагон астында ватылды дигән өстәвенә. Майор тавышы. Бөтен нәрсәң синең Аллага шөкер түгел. Машинист тавышы. Соң бит, ремонт әллә качан булмады, техосмотрда. Тавыш вагон янында. Качыгыз, егетләр, качыгыз. Майор тавышы. Нәрсә анда, Антипов? Машинист тавышы. Барып җитүен барып җитәрбез, тик теләгәнчә тиз түгел. Тагын вагон янына килә. Ышкыныгыз, агайлар, исән чакта. Рәхмәтләрегезне соңра укырсыз, ышкыныгыз. Майор тавышы, якыная төшеп. Киттек, вакыт юк. Майор ишек ачып вагонга менә. Майор. Яп, Антипов, егетләр белән бара. Машинист. Так точно, иптәш майор. Майор. Ох, нинди тәмле исләр монда. Гришин. Мөрәҗәгать итәргә рөхсәт итегез, иптәш майор. Майор. Сөйлә, Гришин. Гришин. Нишләп сез, иптәш майор, үзегезнең люкс купены теплушкага алмаштырырга булдыгыз әле? Майор. Күңелсез картлаш белән. Мыңгырдап кына тора, быткыч. Князев. Бик мавыктыргыч, беләсезме? Соңгы минут яңалыклары. Майор. Борчылмагыз, барып җитәрбез. Саврасов.
Бик шомлы шул яңалыклары. Кыяфәт белдермичә, егетләр каранып алалар. Состав кузгала. Майор: борчылырга сәбәп юк. Чиләкне әйләндереп Казан янына утыра. Барып җитәрбез. Аннары самолетта 2 сәгать һәм урында булырбыз. Юынырга, кием алмаштырырга, ашарга һәм заданиягә чыгарга. Князев: барсы да шулай ансат кынамы, иптәш майор? Майор: бүген дистәләгән разведчикларыбыз Берлинны бинокль аша күрделәр. Көн сайын төрле операциягә байтак кына диверсантлар, разведчиклар китә. Саврасов: без куркак түгел. Бераз гына ачыклык кирәк, иптәш майор. Майор: бөтен нәрсәгә үз вакыты, курыкмагыз гына. Князев: яшәрбез, күрербез. Сез, иптәш майор, Казанга якынрак утырыгыз. Майор: бик рәхәтләнеп. Карале, Саврасов, Семен Пантелеймонович синең туганың түгел идеме? Саврасов: туган. Майор: ох, данлы, көчле мужик. Бирдек Белачехларга кирәкне без аның белән. Кыю батыр. Саврасов: кыю батыр иде. Аттылар 38-дә. Гараев: шулай кирәк аңа, мантыкка. Ничек җир йөзе йотып җибәрмәй мондый сволочь. Саврасов: нәрсә? Нәрсә дидең? Киң итеп кизәнеп, Гараевның яңагына китереп суга. Егет егыла. Саврасов белән Гараев аяусыз итеп сугыша башлый. Гришин белән Князев уңышсыз гына аерырга тырыша. Тик икесенә дә шәп кенә эләгә. Майор тыныч кына калагын куя, кулларын чүпрәккә сөртә, ашыкмыйча гына пистолетын алып, берничә тапкыр өскә таба ата. Майор: стать! Смирно! Сез нәрсә, маңка актыклары? Ычкынуыгызмы бу? Рядовой Гараев, син нәрсә, трибунал астына керәсе киләме? Гараев: юк, иптәш майор. Майор: нәрсә булды сиңа? Йодрык кыштырга яратасың әллә? Гараев: никак нет. Саврасовның батыр һәм кыю туганы атамны суеп үтерде. Бабамны шашка белән чабып үтерде. 22-нче елда. Майор: шулаймы? Саврасов: белә алмыйм. 22-нчедә миңа 3 яшь кенә иде. Майор: Гараевкада күбрәк булмагандыр. Гараев: икмәк бөтенләй беткәч, авыллардан ир-атлар сәнәк, балта күтәреп Әлмәткә таба китте. Безнекеннән берсе дә кайтмады. Майор: балалар ата-анасы өчен җавап тотмый. Ишеткәнең бармы, Гараев? Гараев: әткәй безне ашатыр өчен чирләп яткан әнкәй безне ашатыр өчен чирләп яткан әнекәшебезне суйды. Ачлыктан шешенә башлагач, әби чалгы белән кулындагы кан тамырларын кисеп куйды. Әнкәй безне ашатыр өчен чирләп яткан әнекәшебезне суйды. Ачлыктан шешенә башлагач, әби чалгы белән кулындагы кан тамырларын кисеп куйды. Майор: утырдык, тынычланабыз. Гараев: илебезнең күрмәгәне калмады. Кайвакыт тормыштан алҗыган фахишәгә охшатып кала иде. Өстенә ялкау гына мәде. Я төрекләр, я поляклар, французлар, японнар, хәзер немчура. Сугышка хәтле лагерь балансы чимердем. Имештер, атам, бабам дворяннардан, җитмәсә, идел немецларыннан. Первовай демонстрациясыннан утыртып алып киттеләр. Хатыным, балаларым кая булганын да белмим. Берсе дә язмый. Бәлки Франциядә, бәлки Аргентинада, эвакуациядәме. Күптән авыр туфрак астында микән. Алар өчен кем җавап бирер миңа? Әрәм булган еллар өчен советлар көтеп тор. Дошман ясына барып җиттем диярлек. Смоленск якларына үзем. Туган нигеземнән 3 чиләк көл калды. Сугыш беткәч, 7 ел утрасы бар әле. Туган нигезегез турында уйлагыз, илегез хакында. Гаилә өчен иң азакка калдырыгыз. Гараев: гафу итегез, кыздым. Саврасов кулын суза. Гараев теләмичә генә кыса. Саврасов: мин белмәдем. Майор: болай яхшырак. Әзмәс бәргәләштек булгалый. Князев: чыннан да, дошманны ярга кирәк. Сез бер-берегезнең бугазын чәйнәргә әзер. Майор: дөрес әйтәсең, Князев. Князев: минем авылда шундый вакыйга булды. Берәү бик матур кыз артыннан йөгереп йөрде. Кара күзле, чәче биленә хәтле. Ул биле усакмыны, чибәр, бал кебек үзе. Һәм шуңа героебызның олы абыйсы гашыйк булмасынмы? Гараев: һәм нигә тындың? Ни булып беттеләр?
Князев: не деп? Кішісі ұлысына қабырға арасына шүшқа суя тұрған қылыш хәтлі пышақ отырдып қойды, сабына хәтлі. Абыйсы шундук жан тәслим қылды. Әйін қызығы білесің нәрседе? Гараев: нәрседе? Юнлеп сөйлә инде. Князев: қызға бірсінің да керегі деп еді. Менә шундый хәлләр, берсе җиргә, икенчесе төрмәгә, ә кызый бер айдан башкага кияүгә чыкты. Гришин: аяныч. Саврасов: карале, Князев, ә күңеллерәк вакыйгалар юкмы синең, сагышлар уеп куйгансың? Ятып елыйм хәзер. Князев: бар, нишлә булмасын. Кайсысын сөйлим? Кәләшнең туй көнендә бәдрәф идән астына егылып төшүе, яисә авыл попының исереп үз сыерын урлавы турында сөйләргәме? Гришин: хо-хо, икесе дә. Икесендә. Поезд туктый. Станцияда кыңгырау шыңлаган ишетелә. Майор пистолетын чыгара, ярыклар шатышка карый. Шайтан алгыр, нигә туктыйбыз тагын, ха? Машинист тавышы: спецсостав туктарга ярамый. Билгеләрне күрмисез әллә? Орудиене юллардан алып куегыз. Ират тавышы: хәзер ачыкларбыз анысын. Таптылар мода, туктатырга ярамый имештер. Вагон ишеге ачыла, ике солдат белән лейтенант пистолетын төбәп торган майорга сулыш алырга да кыймыйча басып торалар. Майор: составта махсус билгеләр. Нинди хокуктан туктаттыгыз безне? Лейтенант: ипләп, майор. Тыныч кына, психламыйча гына, яме? Майор: кичекмәстән ишекне ябарга, составны җибәрергә боерам. Вагон ишеге ябыла. Икенче ират тавышы: нәрсә синең анда, ставрыгин? Лейтенант тавышы: теге көндәге нервлы майор. Икенче ират тавышы: кичә качкан диверсантларны эзләп биргән майормы? Лейтенант: нәкъ үзе. Ират тавышы: әллә башка смертик таптыңмы? Лейтенант: шуңа охшаган. Состав кузгала. Ират тавышы: тере ит кисәкләре. Берәр килеп чыкмас заданиедер тагын. Күрмәгән калмады бу сугышта. Гел манка малайлармы? Лейтенант: малайлар. Саврасов майорның башына күсәк белән кизәнеп суга. Гараев: нишлисез, иптәш командир? Князев: баш мин сырлап тормалы, Гараев, кулларын бәйлә. Князев майорның пистолетын алып Саврасовка тоттыра. Майорны утыртып тактага бәйләп куялар. Гришин: туктагыз, булай ярамый, нишләвегез бу? Саврасов: сикереп төште бакчага, куян кишен ашырга. Тик менә поездга утырасы калмаган куянга. Гришин: башы канга баткан, әллә үтердегез инде? Саврасов: уятыгыз куянны. Князев чүмеч тутырып майорның башына су куя. Майор: сез нәрсә сволочлар, кан төкерә. Трибунал телисезме? Сансыз мәхәлләкләр. Мин сезгә оештырырмын. Калган гомерегез буе урман аударырсыз, контрлар. Шишбауны. Саврасов пистолет көпшәсен майорның күзенә төртеп куя. Саврасов: хак әйтүләрне бигрәк нервлы үзең. Шәпелдәтеп яңагына китереп суга. Князев: иптәш майор, безгә дөресне белү җитә, һәм без бер нәрсәдә булмаган кыяфәтләр чыгарырга тырышырбыз. Саврасов: бар көчебезне куеп. Майор: да пошел ты. Саврасов майорның аягына ата. Офицер ачынып авыртуга түзмичә кычкыра, баулардан котылырга тырышып бәргәләнә. Саврасов: нәтиҗәләр ясап куйык. Заставадагы солдатлар синең кемнедер серле заданиегә алып барганыңны белә. Князев: сау сәламәт булып кайтуыбызга зур шикләр бар. Саврасов: сине атып кына үтерү ахмаклык булыр, сирең шишелмәс. Ул заданиең нинди дә булса авыр булмасын, син аның нинди икәнен беләсең дип уйлыйм. Пистолетны икенче аягына төбәп куя. Гришин: ул чыннан да бер нәрсә дә белмәсә? Князев: без аңа бик кирәк. Без бер ни булмаган кыяфәт чыгарырга тырышырбыз. Уйлагыз, чыгарып сөйләгез, иптәш майор. Саврасов озак паузадан соң: һәм кая алып барасыз безне? Майор: сез дүрт куркак кисәге. Илебез рәхимсез дошман белән сугыш алып бара. Сезгә җаваплы задание бирелгән, ә сез хыянәтчеләр. Князевның ачуы чыга, майорның башына күкрәгенә асылынганчы каты итеп битенә суга. Саврасов чүмеч тутырып су ала, куерга кисәнә, тик уеннан кире кайта, су йотып ала да чүмечне урынына кайтара. Озын йомычка алып, майорның канап торган ярасына төртә. Майор: алмашка! Кан төкерә. Саврасов: нәрсә дисез, иптәш майор? Майор: сез алмашка дим. Саврасов: футбол уйнарга барабызмы әллә? Кемне алмаштырырга? Майор җырлый: Чижик-пыжик, где ты был? На фонтане водку пил. Князев: көттермәгез, иптәш майор. Яссы учы белән ярасына суга. Майор авыртуга чыдый алмыйча: алмашка, алмаштырыр өчен кабахатлар. Гараев: каны хатарага үләр бу. Саврасов:
Тәкъдим шундый, иптәш майор. Барысын да туп-туры бәйнә-бәйнә ярып саласыз. Без ярагызны бәйләп куябыз, фляжкагыздан спирт эчертербез. Ничек сезгә тәкъдим, майор? Минем приказ. Сезне алмашка китереп җиткерергә. Армиянең иң хәтәр 4 диверсанты трибунал белән расстрелга хөкем ителгән. Таң атканда аларны диварга терәп куячаклар. Сез аларның адашлары, иң мөһим задание алар өчен, мөһим задание алар өчен. Гришин. Анаңны, безне расстрелга алып баралармыни? Гараев. Менә сиңа яңалык. Саврасов. Шайтан алгыры. Ниндидер шундый этлек көткән идем дә, атачаклар безне. Ләгънәт суккыр, расстрел. Майорны якасыннан тотып, кыйныйда хәлсезләнеп идәнгә егыла. Князев. Шулай бетерергә тиешме икән? Гришин. 2 сәгать юл бар диде бит әле. Вакытыбыз бар әле. Тимер кисәү алып, вагон стенасын, тактасын кайызлый башлый. Саврасов. Нинди диверсантлар соң ул шуның кадәрле? Алар хакына гади, гаепсез кешеләрне стенага терәп атырлык. Майор. Профессионаллар. Һәрнәрсә һөнәрләрендә иң усталары. Алардан башка беркем дә бу боерыкны үти алмас. Приказ югары фашист өчен ликвидацияләү. Саврасов. Кем соң ул? Майор. Менә анысын мин белмим. Бу данлар тапшырылачак пакетта. Саврасов. Гришин. Каралык, кайларга барып җиттек, а? Гришин. Унда шул орман сулда булын. Саврасов. Ну нәрсә? Кызыл армиянең данлыклы сугышчылары. Барыбызга да шаңга басарга тәкъдим итәм. Сарык кебек үләргә исәбем юк. Таярга кирәк. Гараев. Килешәм тулсынча. Гришин кисәү белән эшләвен дәвам итә. Тагын 15-20 минут. Князев. Кая барабыз? Кая качарга? Калган гомеребезне качып яшәргә туры киләчәк бит. Саврасов. Аерма бармыни? Канада, Швейцария, Чили. Әллә нинди эшәклекләр кылган адашың өчен атып үтерергә җыенмасалар, бар җирдә дә яхшы була. Гараев. Ул бәндәләр ни кылып расстрелга лаек булдылар соң, иптәш командир? Озак паузадан соң Князев кулын яр астыннан күтәреп куя. Майор. Исереп әсирлеккә бирелгән 56 власовецны үтереп бетерделәр. Нәкъ шунда армия генералы килеп чыкты. Гараев. Нинди әшәке диверсантлар. Әйтәле, иптәш командир? Саврасов. Тагын үзенекен сукалый башлады. Бусында әйтәм, сволочлар. Майор. Алар җәзасын күрерләр. Задание үтәгәч. Гаиләләрегез карточкалар алачак, ачтан үлмәячәк. Офицер сүзе бирәм. Князев. Менә бит, белә кайда басарга кирәклеген. Качсак, халык дошманы булабызмы? Балаларым халык дошманы күчекләре булачакмы? Шулаймы, сволоч? Майор. Шулай. Князев. Менә бит чолгап алдылар ничек. Саврасов. Син нәрсә, Князев? Әллә калырга уең бармы? Сине манчылар бит, дурак. Былай гына галочка өчен. Князев. Качсам, өйгә кайтып булмаячак. Кая барам? Балалар ачлыкта, хурлыкта яшәячәк. Мин моның белән ничек яшәрмен? Гришин. Мин качам. Мине беркем дә көтми. Беркемгә дә кирәгем дә юк. Туган илгә миңа бер нәрсә дә бирмәгән. Ялан аяк, ялан аш, ятим балачак. Ни өчен мин аның өчен менә шулай үләргә тиешсең? Мин бу дөньяга яшәр өчен килгәнмендер бит. Майор. Ватан синең аның өчен үләргә әзер булыр өчен сиңа нәрсәдер бирергә тиеш димәк. Гришин. Мине стенага ватан терәми. Чын халык дошманы син ул. Сволота красноперая. Синең диверсантларыңда. Сезне атырга кирәк ул. Сезнең кебекләр кире кайтмасын өчен. Нинди сволочлар бит, майор. Үлемгә әзер булу коралның иң яман төре. Дошманның кем икәне мөһим түгел. Каһарманлык, батырлык күрсәтәсең. Герой буласың килә иде бит. Гришин. Таракан кебек үләргә? Юк, рәхмәт. Андый теләгем булмады, майор. Бу сугышта көн сайын йөзләп, меңләп кеше гомерен куя. Барысы да геройлар. Князев. Геройлык хакында күз алуым бик сәерле, иптәш майор. Майор. Мин минлек, дан ярату, масаячанлык менә нәрсә мошалый. Чын каһарманлык кылырга. Саврасов. Минем җитди тәкъдим бар. Гараев нинди? Саврасов. Майорны расходка берәр аланда күмеп куярбыз. Тәресендә кадап куярбыз. 1-2 ай, 2 ай, 3 ай. Фашистка күп калмаган капут. Качып Берлинга барып җитәрбез. Анда бездә беркемнең дә эше булмас.
Кем қайдан? Әйтербіз, майор юғалды, ташлап қашты бізні, қаныбызны жәлләмейше фашистпен соғыштық дербіз. Гараев, соғышырбыз да, Князев. Ышанмын мен. Бір кімнің де бізде іші болмағанына. Бірінші күннің асабистар тұташап, тұқымдары шындайларының. Әткей, гражданлар соғышында ақларға бір қапшық бәрәңгі берді. Берді деп енді өзлері көбірек тартып аларлар еді. Соң большевиклар мұны 18 жылдан соң есіне түсірділер. Исән ме екен білмейді. Ибlis тұқымдары, фашистан да қорқынышырақ. Гришин. Эвакуация юлы әзір, зор ғына жиылышып тайырға бола? Савразов. Күтіп тұралы Гришин тайырға. Өкше ялтыратырға үлгірібіз. Спирт салалы. Майорға датамыз. Гараев. Менің үйде шыр бола ашаға. Қолына тұттырылған кружка түбәліп қарай. Үш сіңілім, үш енекашым бар. Бала шақта гіл пұтсыз едім, хулиган. Колхоз сарайын ойнап яндырдым. Тракторны көлге батырдым. Мәктеп директор кабинетында 3 сағат бойы күттірділер. Бәдірәфке шығармыша. Түзәр мәл қалмағаш гүл түбіне. Қайыш білән мені өзгерте алмаслығын меңа 10 яш болғанда аңлады әнкәй. Илауынан тұқти алмады. Ұзатқанда ялғаш өзіміздікілеріне атмасаң ғына деп өкіріп қалды. Иге орден, медаль біле қайтырым деп қияланған едім. Аннары мені бірсіз де, пұтсыз деп атарға тілейләмәз. Әнкәй ғырланып тұрыр. Әти бүтін сүнені мақтанып сөйлер. Соғышқа кеттім міне. Герой болдым. Савразов. Илама Гараев, еріп шығарыбыз. Біз әлі көрсәтірбіз, ішіп қоялар. Ничек сізге план? Князев. Белгісізлік көп. Аннары бұл имансыз майор арқасында жанға күнә қаласы келмей. Савразов. Мына мұны жәллесің ме? Бұл иманын жойған гнидіні ме? Ол бізді жәлләді мүсің? Бізді кім жәлләр? Бізді Князев. Білмейсің шол, қорқа. Күнақ дегенің өз үстім алам. Пистолетін шығарып майорға түсәйтті. Аты тауыш яңғырай, Князев кескен харакат ясай, пуле тушам тақталарына әлігі тұнық вагон кеңілігін от нұры кесіп қоя. Князев, сен нәрсе, командир? Савразов шашып күлі иденге отыра, арқасы білән дивар тақталарына тірәлі. Князев аның қолынан пистолетін тартып ала. Гришин, командиріміз бүтінләй шықындым әлі? Гараев, мен де бармайым. Савразов күлі, тізләрін қаға. Егітлер, кемі шықынған сымында? Гараев, фронтқа кетті де дезертер болды. Қиянатшы, бұл құрлық біләне шәргәмі? Язмышымның ақылға ятышлы күтілмеген дәуімін болашақ бұл. Қуян кебі қашып, пұсып ешіргәмі? Қәр қыштырдауға сискені. Ғайлама менің арқада қорлық түзіп ешіргәмі? Йоқ енді, жетті меңа, Савразов. Демек, менің білән Гришин сенгіне, майор. Тулы тұрып болмаса мәғнәсі йоқ. Сіздің ikigizini atacaklar, сіздің ikigizini izləyəcəklər. Тапқаш атарлар. Хәлләр артық жетті. Мұны бір кімді білерге тиішті түгел. Савразов. Урап алды, харияқлап, діріз. Өзіміздікілер фрисларға қарағанда да қорқынышырақ. Майор. Әсен астыңа салып қойырға да үлгірдім. Қорқа. Князев. Көп майтырға боласың, майор. Қорқақ түгел біз. Заяға өлесі келмей. Савразов. Кішіні расотқа жібәріп пүштәгіш. Рота, полық. Біреуіне армиясын қамалашта қалдырып немесе ғана кеткен. Қазір әр қиянатшыға фамилиясын қошамат етіп тағалар. Высаталарға керек ме? Бір батальон, 2 қадалып кетсін. Башқаларын ширатлашып кетірілер. Шулай бет, майор. Сен айтасың мұны? Өзің неше жаниясын стенаға тіреп қойдан. Шаг вправо, шаг влево. Неше тапқыр атқаның бар? Қызық етер үшін. Допрос уақытында нешені қинап өтірдің, Савразов. Майорның бетіне соға. Олар барысы да халық дұшманы, қиянатшылар, контрлар, кіші өтірушілер, һәм бандитлар. Олар арасында кіші yok еді. Майор, шынлап ма? Қан түкірі. Шулайдыр белләхи. Мен солдатларын туған жер үшін соғышыға көтердім. Әсен кішілер не үшін ғұмырсыз қалдыруыңны да білмегенсіңдір. Олар арасында ғайыплысы да бір-екі күнә болғандыр. Савразов, аузыңны яп, Иблис, башына суғып езгенше. Князев, жетті сізге. Ikigіз де бек яқшы. Ikigіздің де қолы терсәкләріне қадлы героизмда батқан. Үйіштірділар мұнда. Политдемагогия. Гришин. Ойлашырға керек. Нешлебізсің, Гараев. Соң шынлап тұрып майорын өтірмей шәк бізбей. Гришин.
Офицерны үтерергә ярамый, вышка. Саврасов. Безгә нәрсә эшләсәң дә вышка. Князев. Былай килеп чыкканы үкенечле. Яшисең. Менә син дип уйлыйсың, менә тормышың, менә аның дилбегәсе. Тоткан кебек кенә буласың шуны. Ныгытып тотасың. Арбаң шыгырдап булса да бара. Кай вакыт сикертеп тала, кай вакыт юлы бик әйбәт. Ваемсыз сызгырып барасың яшьләрем әйтеп. Шул вакытта кемдер синең өчен дилбәңне тота да арбаңны текә, төпсез чокырга таба куалый. Арбаңнан барысы да сикереп төшкән, атың да күктән качкан, син бер ялгызың һәм сикереп төшәргә җаең юк. Гришин, син нәрсә турында сөйлисең ул? Князев. 43-дә Побывкага өйгә кайттым. Қолым гипста. Аяк аксый, ял итәргә җибәрделәр. Мин яшәгән авылыма. Шәйләп алыйк әле. Ай, рәхәт. Князев. 43-дә Побывкага өйгә кайттым. Қолым гипста, аяк аксый, ял итәргә җибәрделәр. Мин яшәгән авылыма. Попутка юк. Бар булган ат, трактор фронтта. Җигелгән үгезләр басу сукалый. Мин шул сукалаган җирдән үләрдем. Юл кыскартып, өемә таба чабам. Абынып егылам, басам, тезләр сыдырылган. Төзәлә белмәгән кул яна. Өемнең тәрәз ишеге такта белән кадап куелган. Койма юк, мунча түбәсе юк, салам гына. Абзар да юк, чип-чиста урын. Утынга киткән. Ульянка, 3-нче тифтан үлгән. Әнкәм карчык, ул да үлгән. Хатыным хәбәр булмагач, хәлак булганым дип уйлаган. Председатель белән кушылган. Балалар белән өенә күчеп тә киткән. Бәлки балалар өчен курыккандыр. Гаепләргә хукукым бармы? Бардыр. Председатель карт качыр үзенә бабайга ярашлы. Ишектән такта куарып базга төштем. Ашып бал эчтем дә кире сугышка киттем. Миңа хәзер өйдә нишләргә? Мин калам. Гришин. Өйләнерсең әле, тагын бала ясарсың. Саврасов. Тынып куй әле, Гришин. Спирт сала. Әйдә, Князев. Карар кылдың, шулай кылсын. Гәрәев эчә алмый, иларга өлгергән егет фуражкасын кире куя. Саврасов. Я инде, Баһадир, елама. Кадерләптер, күз яшьләреңне кадерлә. Расстрелга калсын. Гришин. Остасыз, товарищ командир. Моментын бозып куярга. Саврасов. Мин гел бозып торам, бүтән нәрсәне. Нишләтәсең? Шундый кеше мин. Кружкасына спирт салып, майор авызы янына китерә. Әйдә, майор. Князев һәм Гәрәев өчен. Икесен алып кала алдың, хайван. Гәрәев. Иптәш майор алдамаса гына ярый. Аяусыз итеп сугышкан дигән хәбәр өйгә кайтып ирешсә иде. Үзен жәлләмичә. Саврасов. Ох, исәнмесез, кардәшләр. Каян килгән башына бу чүпчәр. Авылга һәйкәл куеп куярлар дисең буйлысыңмы? Гәрәев. Миңа һәйкәл кирәкми. Исем калса да җитә. Авылдан үз теләгем белән чыгып китмәдем бит. Кудылар. Князев, ничек инде? Гәрәев. Ярты көтүне сазлыкка батырдым. Йоклап киткәнмен. Мужиклар, милиция, авыл халкы кичен ишек алдында халык тулды. Атай күзендә күтәрә алмады. Мин киттем, җәяүләп. Райцентрга хәтле, военкомат эзләп. Бер яшь өстәп куйдым. Училищега җибәрделәр. Ялгыз башым. Минем арбам инде әллә качан шәлперәмә килгән. Тик дилбегәсен менә үзем тотам. Менә бу куллар белән тоттым. Юлым тамам. Тушонкача калын итеп ит кисеп куям. Соңгы тапкыр туйганча ашап калам ичмасам. Князев. Хәзер баян булса иде, мен җырлар идем. Майор, син юкмы? Майор. Юк, Князев. Баян да юк. Иман кыйпылчыгы да калмаган. Гришин. Майорның аягын бәйлей. Состав туктаган тавышлар. Саврасов. Әкренәябез түгелме? Князев. Шулай шул. Ярыкларга карый. Өйләр күрәм, сарайлар. Полустанок.
Машинист тауышы. 20 минут тұрабыз, компрессия нашар. Саврасов. Став хавасыларға вақытта жеткен. Князев, яқлайым, команда бергіз. Тынлық. Саврасов майорға түртіп қоя. Майор қышқырып. Аш, шығабыз. Бірінші көрініш бітті. Хуй. Розаларын шығып бара жамағат. Тұтасыз ма? Міне біз ауылға қайттық. Әне де оразада. Дәмлі жемішлер кіртіп қойды меңа. Қауып қалап отырылым деп. Ертәбіз де кірәбіз. Так что, кеттік. Екінші көрініш. Йоқлап кетмедіңіз мара? Қазір көп қалмады. Тағын бір 10 бет. Төзәбіз. Екінші көрініш. Полустанок. Қүй янда жеңсіз ғанап 3 қыз кіршай қый. Ерақта түгіл кішкіне ағаш ерт көріні. Ағаштан үйге құйы төбесіне созылған бауларда кірілінген. Күлмәклер, юрған астықлары, міндер тышлары, ағаш төбінде гармон. Шапшақ тұлысу хам шумеш. Князев, Саврасов, Гараев хам Гришин келіп шығалар. Гараев, сәлем сізге қызлар. Нешік ұста етіп келіп шығасыздың, Әлі біздің киім кайларыңызды сафландырып жібересіз ме? Зойка. Қаралы сен нендей үлгір келмәс бірін ішке құша. Сізге де сәлемдер. Анютка. Қайлардан сіз? Савразов. Озыршылығына заққа төгел. Нинка, ұзаққа төгел, нишләп алай? Анютка. Ұзаққа болса шап болар еді ола. Ират қолына біздің ай-хай нендей мұқтаж. Князев. Сіздің білі мәңгіге қалар едім, честные, красноармейские. Олыға мәлілер күгіне күтер шул. Мен, кстати, Вася боламын. Анютка. А мен, кстати, Анюта. Гришин. Олег. Гараев. Мен Самат. Нинка. Нина. Зойка. Ох, солдатлар. Иплігіне келіп шыға, переклешкі қыз. Тазын көтеріп Гришинға тұттыра. Кеттік, Олежек, бұлышып алырсың. Саврасов. Неше қызлар алмалар, самаварыңызға тузан қонып үлгірмады ме? Шай ішер едік, біз күштенеш білән. Нинка. Қонарға үлгіремісің бізді, кірлігін әлі бітірілге. Князев. Арысын біз қазір өк. Тазыны жетіс көтеріп яңа бау сүзіп кіріле башлай. Қызлар күліше кетелер. Зойка Гришин мойына еуш тастымал әліп қоя. Саврасов. Ана, хамутты әліп қойдылар. Гараев үстінен шешеклерін алып қоя. Ипи, сушка бәйләмі. Тушонка шығарып сола. Саврасов кірілуге кіріше. Саврасов. Ох, қызыл армия соғышшылары. Иде бұлай ішләтмейділер бейт. Гришиніне ғұмырында бірінші тап кірілі. Бүрмәлерін түзетті, қыстырғыш қаптырып қой. Бауына. Егет, бауына қыстырғышыны. Остан түгіл, алқа түгіл бейті. Гришин. Бірінші тап қыриптеш командир. Князев. Сіздіріп тұрасың, Гришин. Ғұмырында қыстамын тотығанында yok. Ай, қоллары қалдырай. Саврасов. Нендей таптысын енді. Не сөйлесін сен? Оларыны ілік ирақтаңына көрген лабаса. Князев. Қимай арығында. Князев башынан шапылдатып юш шүпірәк үшіп қона. Шаяртылыш юш шүпірәк соғышуы башланып кейті. Лапылдап Гришиннің бетіне юш тастымал келіп қона. Қаты бәріліш Анютка пайда болғаш қына тоқтай. Қолындағы шайнек бән тажланған самавар. Анютка. Сен қараларыны міне шулай етіп үлдігіз дейсіз ме? Зойка хам Нинка келіп шығалар. Қызлар киім алмаштырып, моторланып, башларына яулық байларға үлгіргендер. Қолларында пішкен бәрәңге хам юмырқа. Құймақ салынған тәлинкәлер. Зойка. Оңған болған солдатлар, бала шыға дейерсің. Гришин. Біз бүтін нәрседе де оңған, соғышта да, шаяртуда да, ойында да. Зойка. Әсін егіткәй соғышта да болып үлгірдің ме? Гришин. Әзірек барың сонда. Өзінен өзі сыман шырынелі түсіп кете, күкірәгіндегі медаллар зәңгілдәп қоя. Анютка. Охо, шынды еш башы білә, неше медалі бар өзінің. Князев. Соң арабыздан ең қиылы еші. Саврасов. Хам тәуәкәл. Міне ненде ол біздің командирі біз. Зойка. Командир да. Ойламассың да өзіне қарап. Шәй шабашылар. Нинка. Әсенің исімің нешік солдат? Саврасов. Кіші лейтенант Валентинный. Анютка. Сіз білмаса қой, айыл тұтуығыз.
Гараев, соң фронтқа матуркайлар, фронтқа инде. Немецнің керегін беруге, Князев. Мужиклар қалмады дейсіз енді, барысы да фронтқа кетіп барды ма? Зойка. Менікі соғыш башындағы қалак болды. Пограничник еді. Қызларының егітлер бір үйінлеп ергені да жоқ. Саврасов. Фляшкасын шығарып, барысына да салап шыға. Мыңсут темаларға сөйлешмегелі, еске алайық, ішіп қоялар. Қызлар арасында Зойка ғана та етмей ішіп қоя. Князев. Гармон алып, темелерден бармақларын егіртіп шыға. Яқшы инструмент. Әкімдікі, Анютка, менікі. Князев. Әлі не білесің? Анютка. Әтиден қалған. Қазір Ерофей бабай ойнай. Гараев. Мужиклар жоқ деген едігіз бұғай. Ненкі. Нендей мужик болсаң еді, Зойка. Анюткаға серенады жырлайды, шешкелер ертіп келе. Дон Жуан. Ненкі. Гусар. Анютка. Йой, қызлар. Әйтіп та қоясыз енді. Кеу таптылар дей. Князев. Неге олай? Шunu қаты емсіз міне? Анютка. Сұң бетіндаңа 150 еш болса керек. Князев. Күліп тұйғаш беу күйі ойнай башлай. Қызылар. Саврасов патша балындағы кібіп қыланып, Ненкіні беріге шақыра. Гараев Анюткіні Гришинге алып, Зойкаға қарап отыра. Қыз күлімсіреп қоя. Рюмкасына салып, шепте қоя. Жеті-жетіп егітні қолынан тартып, беушілер ортасына алып шыға. Зойка. Бейі білесің ме екен? Менің тәуекел командирім Гришин. Бейі білмейм шу. Зойка. Гришиннің қолын беліне қоя. Нығырақ тұтынды. Ах, батыр, винтовкың білән білі-бірек іштесіңдір. Гришин. Онысы әлбәтте. Зойка. Аяқ таптамайсың, анысы да бек әйбәт. Гришин. Меннен де оқушы әлләни мужиклар yok дейсіз енді. Зойка. Шулай шул. Күпме үш ауыны, арбалар ватылған, табурет көріндіклар сілкініп тұра, ишік асылынып тұра, төбеден дағып тұра. Гришин. Сұң, анысы біздің үшін пүштәгіш. Бейуін алай бейбіз. Әйтігіз гіне, шундық түзетіп қоям. Зойка. Қаралы синаны, әйдәлі, кетелер. Князев. Танга. Саврасов Ненкіні перуетқа сузып қояда, өбіп алырға деп өрілгенде қыз яңағына шәпілдетіп сұғып қоя. Ұялырға жетішкен Ненкі үстел артына отыра. Саврасов тапқырлар шешек өзіп ала, янына келіп отыра. Ненкі. Нешебәлісіз ептеш кіші лейтенант шунды тез арада өшірге сұзылдығыз. Саврасов. Ғайыплы тыйылып қала алмадым. Ненкі. Сіз бет харби кіші, өзіңізні қолда тұтара білерге тиішсіз. Саврасов. Қолларыңда мұндай моторлық болғанда анысы болда алмаслығы еш. Ненкі. Инде моторлық мұсың? Саврасов. Хиш шексіз. Ненкі. Янама? Саврасов. Нәрсе? Ненкі. Керосин. Не болсын? Яңағыңны айтуын? Саврасов. Әзгене болса шіркет ішләген кебек. Ненкі. Үкәрімәгіз енді. Саврасов. Ойымда да жоқ еді. Ненкі. Сіз шынлап фронтқа ма? Саврасов. Фронтның нәп өзіне. Ненкі Саврасовны яқаларынан алып ұзақ итеп суырып үбә. Князев ойнауынан тоқтай, барысы да таң қалып қарап тұралар. Гараев ғажаплануынан сызғырып та жібәрә. Князев. Міне сізге исәнмісіз. Гришин әйтмәді. Князев. Рахат сіздің мұнда. Урман, инеш. Хужалығын енді үбіп та тұралар. Қалыр едім. Анютка. Гараев білән үстел артына қайталар. Сіз қалығыз? Князев. Соң бет башта Немчураның орт сабағын оқытырға керек. Анютка. Сіз оқытқаш қайтығыз. Ек өтәрісіз, анары мұншасын. Князев мұңсу күй ойнай. Князев. Хәм қайтыр мұндалы. Бірәр қойшан. Біз бет барыбызда бір негеді қарамай қойшандыр айленіп қайтабыз. Локомотив гөрілді өйіштілі. Князев. Уақыт. Трамвайыбызда келген егідлер. Гармонын салып орнына қоя. Бек яқшы инструмент. Анютка. Өзіңіз білен алығыз. Қайтырға сәләп болыр. Князев. Шояртып әйтәсіз мұн? Рұқсат мы? Анютка. Алығыз ал. Обид сізні күтті. Кері елда қайтарарсыз. Князев. Рахмат. Шынылап. Қайтырға мұна деген сәлі. Гараев. Ну қызлар, ғайыплап қалмағыз. Кеттік біз. Гараев саубылашырға ғана қолын суза, тек Анютаны құшаплап үбәді шабып кете. Саврасов сызғырып қоя. Князев. Гришин, кетебіз. Ходу. Князев, Саврасов һәм Гараев ашығып кетелер. Йөгереп, Гришин килеп шыға, шапқан көйдән қайыршын эләктірә, ашығып күлмәк итәген чалбарына тыға. Ненке.
Ох, Батыр, қалдырып кетелер бит. Гришин, қуып жетәбіз, хуш қызлар. Нинке, хуш, хушығыз бәғіркәйләре. Үшінші көрініш. Тамақ кепті. Үшінші көрініш. Так. Вагон. Князев салмақ мұңсу күй тарта. Майор қоллары бағаудан бушаған. Қымшанмыша идәнгә текәлеп утыра. Гришин шатлығын көчкә яшереп нарда ята. Саврасов. Ох, өлгөр Гришин. Князев жайы килеп торучан сихерләп куйган кебек Гәрәев. Һәм менә жайы форсаты чыкканы белән бәхәсләшеп тә була. Хак әйтәм бит, иптәш майор. Майор, хак әйтәсең. Князев. Ә син, иптәш майор, булар кайтмаслар дип уйлагансыңдыр, ә? Майор. Уйладым. Гришин. Яткан җиреннән сикереп төшә. Уйна, Вась. Берәр җиллерәк нәрсә. Гришин онытылып бии, сызгырып Гәрәев белән Саврасов та бии башлыйлар. Талып кем идәнгә, кем нарыга авалар. Саврасов. Мин дә барам. Барам. Гришин. Авыз янына китергән су тулы чүмечен кулыннан төшереп җибәрә. Кайнар сәламнар белән мойшы төти. Менә сезгә бәллүр кабырга 22 тәңкә бирегез, сатып алырмын ашарга. Саврасов. Барам, сугышка барам дип китмәдем бит. Элекеге тормыштан китергә, качырга, тюремщик, вертухай, казак далаларында, Заполярье, аннан ерак көнчыгыш, широка страна моя родная. Нинди юмар, да? Система хезмәткәрләре өчен югары комфортлы бараклар, кысан фанердан куелган диварлар, буржуйка, кухня 5 квадрат метр, көн сайын бәрәңге, бәйрәмнәрдә ит, кыймак, аракы, ямсыз гына фахиша. Туган поселоктан малай эштә киттем. Әти аркасында бар халык дошманы дип күрә иде үзен. Прада отряд белән бөтен икмәкне җыеп алды. Соңгы ярмасына хәтле, соңгы бөртеккә хәтле. Бас идәннәреннән черегән бәрәңгене дә кырып җыйдылар. Ставковой көрәк белән бәрәңгене көрәк белән, аңлыйсызмы? Флешкасыннан күп итеп шимереп куйды. Ирләр төркеме аның каршысына чыкты. Жан ялгап торырлык кына калдырырга үтенде. Якташ, ягънәсе, ач калдырмас бәлки. Күкрәгенә хәтле җиткән ир малай затын амбарга чакырды. Имештер, өлеш чыгарам, күтәреп кайтырсыз. Һәрберсен стенага терәтеп куйган. Туган нигеземне яндырдылар. Үземне чакына үтермәделәр. Көчкә качып котылдым, узак чаптым. Әллә нинди вакыт сук байланып яшәдем. Бер авылда чиркәүдә төпләндем. Аннары авыл башлыгы үземне училищега оештырып куйды. Кем мин? Ничек яшәдем? Әтидән әшәкрәктер бәлкем. Шундый булырга кирәк бит, ә? Сиңа бөтен дөнья каршы булсын әле. Ул нәфрәттән янган янгын кабызырлык. Үзеңне актык иблис итеп хис итәрлек. Мондый урында иемдә булмас бер кайчан. Тел йотарлык матур хатыным да булмас, балаларым да булмас. Кабахат мин, иблис, сволочь. Озак итеп эчә, бушаган фляжкасын читкә бәрә. Ачы тәмнән кысылган кычкыру ипи тешләп ала, шашынып көлә башлый. Тәмле ипиен дә ашыйм, спирт эчәм, тушенкасын да ашыйм, кеше ясаганны ашыйм, бүсеп, тыгынып, лаекмысың, җан кыйгыч, кеше булганым да юк. Саврасов пистолеты чыгарып көпшәсен авызына тыга. Иң якын басып торган Гришин кулын алып үзенә таба тарта. Ату тавышы яңгырый. Князев, тот кулларын, майор, пистолетын тартып алырга кирәк. Князев пистолетны алып кайыш артына тыгып куя. Дурак, бөтенләй юләрләндең әллә? Гришинның үле гәүдәсе идәнгә ава. Гәрәев, үтердең бит. Тиле. Князев, нәкъ астына. Майор харап итте. Князев, нишлибез соң, иптәш майор? Майор, уйлыйм әле. Нарага күтәреп салыбыз. Идәнен сөртеп куйсаң яхшырак булыр. Каны күл хатлы аккан. Саврасов җырлый. Ида били, песня в том порока. Всех врагов в атаке огневой, 3 танкиста, 3 веселых друга, экипаж машины боевой. Майор, авызын тумалагыз. Князев Саврасовка хатар итеп суга, хушы югалган егетнең башы күкрәгенә асылынып төшә. Майор, анысын да яткырып куйыгыз, анаңны.
Ничек шулай килеп чыкты соң әле бу? Планшет, планшет. Майор егетләрнең документларын чыгара. Майор. Гришин, Гришин. Менә син, җан дустым. Таныклыгыннан фотоны куптарып ала да мич авызына ыргыта. Ничек анда учаган Князев бөтенләй сүнеп беткәнме? Учак сүнүе куркыныч ул. Аннан патрон бетүе дә куркынычрак. Тирә янда фрицлар, кырмыска хәтле. Ярый. Син яндыр, нәрсә карап утырасың, күзләреңне тондырып? Әллә мөгез үсеп чыккан маңгайма? Дөрләтеп яндыр. Мич авызына кулын тыгып көлне айкый. Фотоны табып авызына сала да шәйни башлый. Планшетыннан фото алып ялап куя һәм таныклыкка ябыштырып куя. Сорамадым да, бәлки берәрегездә клей бардыр. Барысы да башларын кага. Былай да яраган инде, Гәрәев. Әкренәябез бугай, майор. Такта арасында ярыкларга карап куя. Ләгънәт суккыры. Нәрсә анда Князев? Яндырдыңмы инде, Князев? Хәзер була. Чырай яндырам, иптәш майор. Майор, хәсрәт. Әйдә менә кагаз яндырабыз. Мич авызына таныклы документлар ата. Дөрләп ут янып китә. Князев. Нигә соң сез, иптәш майор, үзегезнең таныклы документларыгыз яндырдыгыз соң, майор? Кисәү агачын. Учак булгата. Поезд туктый, ир тавышы. Килеп җиттеләр. Ачыгыз, майор. Пистолет. Пистолетны Гришинның кулына тоттыра. Вагон ишекләре ачыла. Винтовкаларын төбәп торган солдатлар вагон эчен тикшереп чыгалар. Асабис. Кайсыгыз майор була? Майор. Үз-үзенә кул салды майор. Исерек баштан. Әнә тегендә ята. Менә планшеткасы. Ичендә документларыбыз. Асабис. Каралы син аны. Командирга син калдыңмы хәзер? Майор. Никак нет. Командир Саврасовтан исергән. Асабис. Фамилия ничек? Майор. Гришин мен, рядовой Гришин. Асабис. Менә документларында еңестә ята фотокарточкасы куып төшкән. Князев кем? Князев. Мин. Асабис. Саврасов. Саврасов бүлкелдәгән тавышлар чыгара. Асабис. Аңлашылды. Гәрәев. Мин. Асабис. Полный состав чыгабыз. Исереклекне өстерәп чыгарыгыз. Майорны будкага кертеп салыгыз. Ятып торсын. Лишнап килгәч үзе хәл итәр әле. Күләгәдә эшмәс әле. Тиз. Аэродромда самолет көтә. Воен трибунал комиссиясе әллә кашан җыелган инде. Башкаларын чыгарырга да отчет бирергә. Соңгы күренеш. Скамия ашыкмый гына лишнап чыга. Кул таягына таянып бара. Икенче кулындагы гармунын скамияга куя. Кырмыска, Робинзон, Патефон һәм Саескан чыгалар. Чест биреп тизеләләр. Кырмыска. Мөрәҗәгать итәргә рөхсәт итми, иптәш Лишнап. Докладныйгызны әллә ничә кат укып чыктым, Саврасов. Әллә шунда искәртелмәгән операция кагылышлы әйтелмичә калган информация бармы? Кырмыска. Никак нет, Лишнап. Куеннан кагаз чыгарып укый. Объектның үле гәүдәсе ярым янган килеш ишек алдында табылды. Башында пуля тишеме, янында шундый ук җәрәхәтләр белән хатын гәүдәсе табылды. Бәлки булай да яхшырактыр да тере килешләксә. Андый маймыл өчен яраклы читлектә табылмас иде. Каралы Князев, Патефон. Иптәш Лишнап. Син алай-булай гармунда уйнамыйсыңмы ул? Патефон. Никак нет, иптәш Лишнап. Кызганыч. Тыңлар идем, Патефон. Инструмент әбәткә охшаган, трофейный. Лишнап. Безнеке. Оренбург столарыныкы. Кайтарып бирергә сүз бирдем. Бер полустанокка. Сиңа кушармын. Таралышыз Гәрәев, калып тур. Саескан югалган кыяфәт белән иптәшләрен затып калды. Лишнап үзенә кагаз кисәгә тоттырды. Лишнап. Соңгы боерык. Монда адрес, авыл. Артык сорауларсыз. Менә орден медальләр, наградны битләр. Сугышчының әти-әнисенә тоттырырсың. Саескан. Нинди приказ? Яхшы солдат булгандыр, миңа кушасыгыз булгач. Ул да Самат исемле кагазны укып чыга, сүзе бүленеп. Лишнап. Герой шәйләп утырмаска кыстап торсалар да аңлашылды. Саескан. Так точно, үтәргә рөхсәтме? Лишнап. Рөхсәт. Саескан чыгып китә. Лишнап фляжка, портсигар, планшет чыгарып скамьяга сала. Лишнап. Майор. Чак кына калгач киттең. Мин кайтам тиздән. Тойдым.
Вилья боздан ашылгандыр инде. Мин кайтуга шомырт та чәчәк атыр. Сиңа күреп калырга язмаган демәк. Кем белгән? Бәлки күрерсең дә. Без бит барыбыз да бер нигә дә карамый, кайчандыр әйләнеп кайтабыз. Нәрдә?